Дөнья татар конгрессының бу проекты нәрсәдән килеп чыкты? Сез беләсез, без инде күп еллардан бирле татар яшьләре белән эшлибез. Татар яшьләренең форумнары, инде аның җиденчесе узды. Шулай ук без менә берничә елдан бирле татар хатын-кызлары проектын алып барабыз. Биредә Ак калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәисовна. Менә шушы ике юнәлештәге эшчәнлекне бик әйбәт берләштерә торган яңа проект, бусы инде Татар кызы бәйгесе. Яшьләргә дә кагыла, хатын-кызларның оешмаларына да кагыла. Чөнки Татар кызы бәйгесендә менә шушы телне камил белү, безнең гореф-гадәтләребезне әйбәт белү, йолаларны әйбәт белү, шуның өстенә әле халкыбызга хас булган төрле кием, милли кием, милли татар ашлары, төрле һөнәрләр, кул эшләре һәм башкалар, һәм башкалар. Боларны белү, әлбәттә, хатын-кызларның булачак гаилә коручы хатын-кызлар өчен бик кирәк. Шуңа күрә дә менә Ак калфак оешмасы да шул юнәлештә эшләгәч, Татар яшьләре оешмалары да шушы юнәлештә эшләгәч, без аларны, бу проектны шушы ике зур хәрәкәтне берләштерүче буларак дип гамәлгә куйдык һәм, әлбәттә, бу конкурсларның киләчәге бар, чөнки бөтен регионнардагы безнең татар җәмәгать оешмалары шушы яшьләребезгә милли тәрбия бирүне төрле чаралар аркылы алып баралар, ләкин күреп торабыз, мәктәпләрдә укытулар, милли телдә татарча укытулар бетеп бара, елдан-ел кыенлаша бара, татар мәктәпләре авылларда гына калды, шәһәрләрдә юк дәрәҗәсендә, бик сирәк шәһәрләрдә бар бу мәсьәләдә эшләп килә торган мәктәпләр. Шуңа күрә дә менә без бу Татар кызы бәйгесе шушы проблемаларны хәл итү өчен оештырылган чара итеп кабул итәбез. Чыннан да, сәхнәдән халкыбызның тарихын, тарихта булган мәшһүр хатын-кызларның исемнәрен атау гына да, алар аның исемнәре, аларның исемнәрен генә түгел, аларның тормышын, алар бу дөньяда кылган гамәлләре турында халыкка сөйләгәч, халкыбыз яңадан шушыны искә төшерү генә түгел, шушы шәхесләрне тормышка, дөньяга кайтару кебек килеп чыга. Шуңа күрә дә бу Татар кызы бәйгесе ниндидер сәхнәдә үзен үзе күрсәтүгә генә кайтып калмый. Без киресенчә, шушы кызлар, сәхнәгә чыккан кызлар халкыбызның бик матур асыл сыйфатларын тормышыбызга кайтару белән шөгыльләнәләр дип карыйбыз, фаразлыйбыз һәм шуңа да шушы юнәлештә менә бергәләшеп эшне алып барабыз. Безнең оешмаларыбыз моны аңлады. Бер ел эчендә инде 22 регионга киткәч, киләсе елларда инде утызлап, кырыклап булыр дип уйлыйбыз. Шушы чаралар аркылы да без халкыбызны бик матур гадәтләрен, сыйфатларын тормышка кайтару белән шөгыльләнәбез. Әлбәттә, туган телне саклау белән шөгыльләнәбез. Бу шуннан башка була алмый. Ул сәхнәгә менгән кызларның барысы да туган телне бик камил белүчеләр. Анда телне белмәгән кеше якын киләлми. Бөтен бөтен асыл сыйфатларын үзендә булдырган кешеләр генә шушы зур сәхнәләргә менеп, җиңүчеләр булып, халкыбызның рәхмәтен, халкыбызның ихтирамын казана алачаклар.